Хәерле көн, дуслар! Исәнмесез? Концертны башлыйбыз. Куян бии, Керпе гармунда уйный. Hop, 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 hey! Min batur bim bim. Min batur bim bim. Hey yesu, min batur bim bim. Hey yesu, min batur bim bim. Uyan matur bi. Uyan tağın biye. Uyan biye. Рәхмәт, рәхмәт! Тышкан җырлый. Мин җырлыйм, җырлыйм, җырлыйм. Мин матур җырлыйм, җырлыйм. Ла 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 ла. Мин матур җырлыйм, җырлыйм. Ла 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 ла. Мин матур җырлыйм, җырлыйм.